Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле караучылар, укучылар. Бүген инде без үрмәле музыка уйынкыралары турында яңа баштан дип әйтәсем килми, дәвамы буларак өйрәнеп үтербез. Ул да булса төрки халыкларында кулланышта булган уйынкыраларның берсе. Сез аны өстәлдә күрәсез, 3 вариантта. Күпләрегез аның исемен белмидер. Исеме аның атала саз сыбызгы дип. Саз, гомумән алганда саз балчык, кызыл балчык дигәнне аңлата, сыбызгы инде свисток. Русча әйтсәк, глиняный свисток дигәнне аңлата. Сорау сезгә, нәрсә ул саз сыбызгы? Кайчан кулланышта булган, кемнәр кулланган, ни сәбәпләрдә, ни өчен кулланганнар? Һәм әлбәттә аның югалу сәбәбен өйрәнеп үтербез әлеге дәрестә. Саз сыбызгы. Гомумән ул безнең халыкта меңнәр ел элек кулланышта булган уйынкырларның берсе. Югалу сәбәпләре дә бар, хәзер шуларның барысын да сөйләп үтербез. Саз сыбызгы, дөресрәк әйтсәк, безнең 700-800 ел элек кулланыштан чыгып кала. Шушы дәвр ичендә ул уйынкыралы гомумән кулланышта булмый дисәк тә дөресрәк булыр. Аны казып чыгаручы, аны халыкка яңадан алып кайткан кешеләрнең берсе, ул да булса казах фольклорчысы, этномузыколог Булат Сарбаев дигән галим. Ул аны 20нче гасырның азагында, дөресрәк әйтсәк, 1970-75 елларда Казакъстанның бер җирлегендә фольклор экспедициясе вакытында бер авылдан җир астыннан шундый каз йомыркасы размерындагы таштан, саздан ясалган уйынкыралы китереп чыгара. Экспедиция вакытында шуннан бирле аның исемнәрен дә уйлап карыйлар, нәрсә булырга мөмкин, нәрсә ничек аталган ул заманда уйынкыралы дип. Хәзер барысын да җентекләп өйрәнеп үтербез. Гомумән алганда, әлеге уйынкыралы безнең халкыбызда, тугандаш халкыбызда, төрки телдәш халыкларыбызда ислам диненә кадәр шактый еш кулланышта булган музыка уйынкыраларының берсе. Сәбәбе дәгән бар аның яңгырашында. Аның яңгырашын ул замандагы сихерчеләр, шаманнар һәм шундыйрак шәхесләр, кешене дәвалаганда һәм башка төрле йолалар эшләгәндә әлеге уйынкыралын кулланганнар. Ул үзе генә түгел, алар күп кубыз, саз сыбызгы, кыл кубыз һәм башка төрле уйынкыралары. Әмма дә ләкин шушы саз сыбызгының эшчәнлеге аеруча зур тәэсир ясаган. Гомумән алганда, ул безнең кызыл балчык. Бер нәрсәсе белән аерылмый, эче куыш, берничә тишеге булган, өрер өчен тишеге булган, урыны булган, саздан, кызыл балчыктан ясалган уйынкырал. Нәрсәгә аны шул дәврдә яшәгән кешеләр башкаларны дәвалаганда һәм башка йолаларны үтәгәндә кулланганнар. Сәбәбен дә әйтеп үтәм. Ул заманда кешеләр күп алалык заманында һәр әйбернең көче бар дип уйлаганнар. Ут көче, су көче, һава көче, җир көче. Саз сыбызгы уйынкыралында әлеге көчләрнең барысы дагы катнаш кушылган дип әйтәсем килә. Әйдәгез әйтеп үтәбез һәрберсен. Беренче ул җир көче. Җирнең ул вакытта көче аеруча шанганнар җирнең көченә, чөнки бөтен нәрсә, бөтен уңышлар, бөтен әйбер җирдән үскән дип әйтәсем килә. Нигә җир көче? Чөнки ул саздан ясалган, саз сыбызгы, ягъни кызыл балчык. Беренче көч булды. Икенче көч су. Нигә су? Кызыл балчык үзе генә формага килми һәм ул ябышмый. Аны кызыл балчыкны башта әз генә су кушып, булгаталар һәм шуның нәтиҗәсендә кулларны суга манып, уйынкыралның формасын ясыйлар, формага китерәләр. Ике көч булды. Өченче көч ул әлбәттә нәрсә? Дөрес, ул ут. Сәбәбе уйынкыралы кызыл балчык кына булса, ул йомшак, ул формасын сакламый, бик тиз арада җимерелергә мөмкин. Ут үзенең кызулыгы ярдәмендә, үз температурасы ярдәмендә аны катыра дагы, ул ватылганчы шушындай халәттә була. Каткан халәттә дип әйтәсем килә. 3 көч булды. Һәм 4нче көч ул әлбәттә һава. Нигә һава? Уйнаган дәврдә уйынкыралы һавасыз яңгырамый, ягъни җилсез. Җил ролен, җил чыгаручы ролен бу очракта инде мин яисә башка музыкантлар үтәй. Менә сез хәзер уйын коралының нәрсәдән ясалганын, ни өчен шул кадәр әһәмияткә ия булганын
біліп өттігіз. Umuman қызыл балшықтан ғана ясалмай саз сыбызғы. Ол заманларда саз сыбызғыны қызыл балшықтан ясағанлар, ағаштан ясағанлар, әлбәттә ағаштан ясағанның саз сыбызғы деп әйтеп булмый, әйеме? Чөнки ул саздан ясалмый. Ағаштан, сөяктән һәм башка материаллардан ясаган мисаллар бар. Без инде аның саздан ясалганын җентекләбрәк өйрәнеп үтербез. Umuman ул кызыл балчыктан гына ясалмый. Кызыл балчык формасын озак саклый алмый мондай халәттә. Кызыл балчык формасын сакласын өчен, ул ябышсын өчен аңа йон кушалар. Гади, мәсәлән, сарык йоны яисә башка хайванның йонын кушып, шуның нәтиҗәсендә ул җепселләр барлыкка китерә һәм уен коралы озакракка чыдый. Берничә гасыр дәвергә чыдарга мөмкин. Уен коралының исемен истә калдырсагыз, әйбәт булыр. Ул саз сыбызгы, башка вариантлары бар. Таш сыбызгы дигән дә бар. Әлбәттә, икесе дә дөрес. Берсен генә билгеләп үтү хаклык китермәс безгә, дөрес булмас. Ул башка халыкларда уен коралының исеме башкачарак атала. Мәсәлән, ул тугандаш халыкларыбызда, кыргызларда чупа-чор дип атала, казак халкында саз сырнай дип атала. Хәзер менә саз сырнай яңгырашын исемен өйрәнеп үтербез. Гомумән ул төрки халыкларда саз сырнай дигән исем белән кулланылышта булган уен коралларының берсе. Исеменә күз салсак, саз, әлбәттә, сазны аңладык нәрсәне аңлаткан, сырнай нәрсәне аңлата. Саз ул балчык дигәнлегенә, ягъни кызыл балчык дигәнлегенә аңлатмый. Сазның тагын икенче мәгънәсе бар. Ул да булса музыка уен коралы дигән мәгънәгә ия саз сүзе. Без алдагы дәресләрдә әйтеп үткән идем сезгә, саз дигән кыллы музыка уен коралы да бар. Менә аларның исемнәре бәйле. Киләсе сүзләр нәрсәне тора? Сырнай. Сырнай. Хәрефен эге алыштырсак, сер-най дигәнне аңлата. Сер аңлагансыздыр инде, ул инде безнең сер дигән сүз. Аны аңлату да кирәк түгел. Най исә өрмәле музыка уен коралларының гомум төрки телдәш халыклар арасында кулланылган атамасы. Ней дип тә аталар, най дип тә аталар, ни дип тә атыйлар. Һәр халыкта үзлеккә ия атама дип әйтәсем килә. Менә без хәзер уен коралының нигә шундый исемгә ия булуын аңлап үттек. Саз, сер, ней. Ягъни саздан ясалган серле өрмәле музыка уен коралы дигән мәгънәгә ия. Ниндиләргә бүленә әлеге уен коралы? Без курайларны карап үткән идек. Безнең курайлар бүленде сыбызгылы һәм сыбызгысыз курайга, әйеме? Уен коралларын милләткә бүлмибез дип сөйләштек. Саз сыбызгы дагын шундыйга ия. Ул да булса сыбызгысыз һәм сыбызгылы. Сыбызгылы нәрсә? Сез уйлыйсыз, курайда сыман бер башына сыбызгы урнаштырылган дип, әйеме? Әйе, шулай, әмма дә ләкин сыбызгыны айрым урнаштырмыйлар. Аны ясаган дәвердә һава икегә киседерлек итеп ясыйлар. Һәммәсе безнең сыбызгыга ия. Саз сырнай булса, яңгыратыр өчен өргә генә кирәк. Өргәч тавышы. Киләсе уен коралы сыбызгысыз. Саз сырнай, саз сыбызгы. Ансы инде безнең нәрсәгә бәйле, ансы тишек, тишекнең кырые, ягъни дивары очлы. Шул очлылыкка һава килгән дәвердә, һава икегә бүленеп үтә. Без өйрәндек бит көпшә курайда ничек тавыш чыгарга икән. Монда да шул система, шундый ук усул кулланыла. Билгеле бер пычмак булдырылганнан соң, безнең һава икегә киселә һәм шуның аргасында уен коралы яңгырый. Уен коралының яңгырашын кемнәр кулланган әйтеп үттем. Нинди сәбәпләр аркасында, нинди гамәлләр кылганда кулланганнарын да әйтеп үттем. Һәм инде хәзер сез үзегез уен коралының яңгырашын ишетеп үтегез. Саз сыбызгы безнең курайлар сыман ачык тавышка ия түгел. Курайларыбызда безнең җил тавышы мөһим рольне үтәп торса уйнаган дәвердә, саз сыбызгыда да җил тавышы бар, әмма дә ләкин анда һава йөреше башка. Шуның нәтиҗәсендә безнең яңгыраш тагын ниндидер теге ябык, русча әйтсәк инде вакуумный яңгырашка ия булып чыга. Сәбәбен дә аңлатам. Безнең курайда уйнаганда һава өргән җирдән кирип астан чыкса, безнең саз сыбызгына уйнаган дәвердә чыгарга мөмкинлек юк. Безнең һава кергән җирдән
тулайым әйләнеш ясап чыга шул өргән җирдән дип әйтәсем килә. Шул кайсы тишеккә өрәм, һава шуннан ук чыга. Менә монда өрәм, һава керә, шуннан ук кире әйләнеш ясап чыга. Шуның нәтиҗәсендә безнең яңгыраш, уен коралының яңгырашы гомумән үзгә. Ул башка уен коралларының яңгырашына охшаш булмый, охшамаган. Хәзер инде сыбызгылы, ягъни сыбызгы урнаштырылган саз сыбызгы, саз сырнай. Аның әлеге уен коралының исеме берничәгә бүленә. Мәсәлән, әлегесе саз сырнай дип аталса, калганнары аталырга мөмкин кош сайравык дип тәген. Кош сайравык аңласыздыр инде, кошның сайравын хәтерләткән музыка уен коралы. Күпләрегез беләдер инде, безнең ислам динендә дә һәм ислам диненә кадәр булган дәвердә дә җирнең нинди зур әһәмияткә, зур мәгънәгә ия булган кешенең яшәешендә дип әйтәсем килә. Җир ул гомумән бөтен әйберне бирүче, бөтен ризыкны дип уйлаганнар ул заманда. Һәм әлбәттә безнең ислам кануннарына нигезләнсәк, әйтелгән беренче кеше балчыктан яратылган дип, җирдән яратылган дип. Шуңа дагын ислам дәверендә, әлеге уен коралы исламның башлангыч дәверендә дип әйтик инде, айрым бер әһәмияткә ия булган, әмма дә ләкин аннан соң урта гасырның ахырынарак таба безнең әлеге уен коралы кулланыштан төшеп кала. Сәбәбен дә аңлыйсыздыр, монда инде диннең һәм сәнгатьнең, музыканың тәңгәл килми дигән, диндә музыка сәнгате ярамый дигән фикерләр туа башлый, һәм шуларның нәтиҗәсендә инде әлеге уен коралы халкыбызның кулланышыннан төшеп кала. Хәзер исә минем кулларымда без дәреснең башында, уртасында карап үткән саз сыбызгы, ул да булса кызыл балчыктан саздан ясалган. Күрәсездер, размерын, аның формасын, ул формасы буенча ничектер һәр ягы очланып киткән, әйме? Һәм размеры буенча каз йомыркасы дәрәҗәсендә әз генә кечерәк булырга мөмкин. Менә мин әйткән идем, каз йомыркасы размерында чыккан беренче уен кораллары 20-нче гасырның 70-нче елларында Казакстан җирлегендә саз сырнай дигән исем белән. Хәзер инде сезгә аның яңгырашын күрсәтеп үтәсем килә. Яңгырашыннан сизгәнсездер, аның үзенчәлекле һәм башка уен коралларына охшамаган тавышлар чыгарганын. Әлеге уен коралы шуның мисалында ясалган инде, балалар өчен. Шулай ук саз сыбызгы, саз сырнай, икенче варианты, бер башына сыбызгы формасында ясалган. Шунда инде беренче уен коралы сыман еракларга алып китмәсә дә, кош сайраган мизгелләрне, кош сайравын ишетергә мөмкин әлеге уен коралының яңгырашында. Киләсе уен коралы шулай ук саз сырнай, саз сыбызгылар рәтеннән, әмма дә ләкин бер башына сыбызгы урнаштырылган һәм аермасын сизәсездер. Безнең беренче уен коралында тишекләр алгы якта 5, арткы якта 6-нчысы булса, кечкенә уен коралдагы шулай алгы якта 5, арткы якта 6-нчысы. Өченчесендә безнең тишекләр 4 генә уйный торган тишекләр, шуңа күрә безнең ноталар шикләнгән, әмма дә ләкин аңа да карамастан әлеге уен коралының мөмкинлекләре зур. Хәзер сезгә бер халык көен, халык җырын уйнап үтәсем килә.
Күйнең исеме Ай Былбылым, халық жыры, халық күйін уйнап беттім. Иштеп өткәнсездер, әлеге уен коралы безнең бик үзенчәлекле яңгырый. Аның тавышында әз генә булса да җил тавышлары чыкса, бер мизгелдә кош сайраган тавышлар ишетелсә, икенче яктан аның тавышы инде шундый ябык, әллә кайдан ерактан ишетелгәнне хәтерләтә. Әмма ләкин аңа да карамастан уен коралының яңгырашы бик көчле. Ул үзенең моңын, үзенең аһәңен еракларга ишеттерергә сәләтле. Уен коралының яңгырашын ишетеп үттек. Тагын нәрсәне аерып әйтәсем килә, әлеге уен коралын төрки телдәш халыклар өчен казып чыгарган, алар өчен дип әйтә түгел инде. Әмма ләкин төрки телдәш халыкларның мәдәниятен, музыкаль мәдәниятен, музыкаль сәнгатен өйрәнүгә зур өлеш керткән, үстерүгә зур өлеш керткән шәхесне аерып үтәсем килә. Ул да булса Булат Шәмгали улы Сарыбаев. Ул безнең Казакстан җирлегендә яшәгән этномузыколог, галим, шул исәптән музыкант. Аның әлеге уен коралларын безнең мәдәниятебезгә кире кайтаруга керткән өлеше шиксез зур. Саз-сыбызгылар гына түгел. Саз-сыбызгылар, мәсәлән, безнең 1970 елда, шама белән 70-75 елларда казып чыгарылган булса, Казакстан җирлегендә шул исәптән сыбызгы уен коралы, ягъни без аны курай дип беләбез. Безнең җирлектә ул югалмаган булса дагы, Казакстан җирлегендә әлеге уен коралы күпмедер дәврдә югалып тора. Кулланыштан чыгып кала дисәк тә дөресрәк була. Шушы уен коралындагы ул казып чыгарып, авыллар буенча йөреп, өйрәнеп, шундагы җыелган материалга нигезләнеп, уен коралларын үзе ясый башлый. Шул исәптән ятаган дигән уен коралы, кылкубыз дигән, шертер, алар бихисап күп. Бәрмә уен кораллары, давыл, давылпас, аларны үстерүгә, аларны кире мәдәнияткә кайтаруга шушы шәхес зур өлеш керткән. Саз-сырнай, саз-сыбызгы, әлбәттә аерым, ул вакыт ул шыр мәдәниятенең аерым бер урынын алган уен коралларының берсе. Аны Булат Шәмгали улы дагы билгеләп үтә. Саз-сырнайның яңгырашында, аның сүзләренә ышансак, аның җыентыкларында, китапларында ул язып калдырган, саз-сырнайның яңгырашында төрки телдәш халыкларның моңы, аһәңе яңгырый дип әйтә. Бу чыннан да дөрес, аның уйнаган дәврдә үзенең ничектер далада шикелле хис иткән мизгелләр дә бар. Вакыт-вакыт җил дә иреп ала, вакыт-вакыт кошлар сайрап ала, вакыт-вакыт аның яңгырашында кым йөрүшләре дәген, кым йөрүшләрен дә ишетергә мөмкин. Әлбәттә, ул аны казып чыгарып, музейларга гына бирми, ул шушы уен коралларын кире җитештерүгә зур өлеш кертә һәм шул өлеш нәтиҗәсендә, аның зур өлеше нәтиҗәсендә әлеге уен кораллары кире кайтты. Безнең тугандаш казак халыкларының уку йортларында, музыка көллиятләрендә, консерваторияларда һәм шул исәптән сәнгать академияларында әлеге уен коралы аерым уен коралы дип өйрәнелә. Ягъни теге факультатив формада гына түгел, өстәмә уен коралы булып түгел, аерым бер шәхес өйрәнелгән шикелле, аерым бер уен коралы сыман өйрәнелә. Әлбәттә, уен коралларын чыгару һәм аларны безнең төрки телдәш халыкларга кире кайтару белән генә шөгыльләнми. Әлеге галим, әлеге шәхес, аның тагын өлеше бик зур шунда ки, ул кайтарып кына калмый, аларның һәрберсен аңлатып, тасвирлама язып, җыентыклар чыгарып, аны халыкка җиткерә. Шул җыентыклар ярдәмендә без хәзер төрки телдәш халыкларда нинди музыка уен кораллары булганын һәрберсен аерым группаларга, аерым бүлемнәргә бүлә. Шул исәптән өрмәле музыка уен кораллары, шертмәле музыка уен кораллары, кыллы музыка уен кораллары һәм башка бөтенесен һәр халыкта ниндирәк музыка уен кораллары кулланганын ул аерып язып үтә. Әле алай гына да түгел, әлеге шәхеснең керткән өлеше шул кадәр зур ки, аның җыелган музыка уен коралларын Казакстанның Алматыда урнашкан шул исәптән музыка уен кораллары музеенда күрергә мөмкин. Әлеге шәхес тагын нәрсәсе белән истә калган, ул шушы уен коралларыннан гына ясалган ансамбль, башта ансамбль булса, аннан соң инде оркестр барлыкка китерә. Шул оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм башлап йөрүчесе була. Ул да булса Утрар сазы дигән
Тұрар ул җирлек, Қазақстанда урнашкан җирлек исеме, сазы бу очракта моңы дигән сүзе мәгънәсендә үтә, Тұрар моңы дип, Тұрар сазы дигән ансамбльне барлыкка китереп, анда музыкантлар җыеп, шуларга музыка уйнарларында уйнарга өйрәтеп, төрки телдәш халыкларны анда гомумән алганда, сыбызгыларда, саз-сырнайларда, думбырларда, бүтән менә шушындый уен кырылларыннан гына ясалган ансамбль барлыкка китерә. Ул заман өчен бу ялгышмасам 20-нче гасырның 80-нче еллары, 1981-1982 еллар аралыгында шушы оркестрны барлыкка китерә. Әлеге оркестрның Казак халкы өчен генә түгел, гомумән бүтән төрки телдәш тугандаш халыклар өчен мәгънәсе зур. Алар хәзерге дәвергә кадәр мисал булып санала әлеге оркестр, әлеге ансамбль. Нинди уен кораллары булганлыгын күрәсегез килсә, нинди музык уен кораллары яңгырашын ишетәсегез килсә, аларның төрләрен күрәсегез килсә, нинди репертуар язылганын ишетәсегез килсә, сез әлбәттә чыганаклардан эзләп табып, шул исәптән интернет чыганакларының оркестрның яздырган язмаларын карап үтә аласыз. Саз-сыбызгы, саз-сырнай музыка уен коралы безнең халыкта хәзер кулланышта бармы? Әлбәттә, тугандаш халыклардагы сыман ул дәрәҗәдә үсмәгән булса да, ул кулланышта гомумән бар. Аны төрле этно-фольклор ансамбльләр куллана, шул исәптән төрле башкаручылар әлеге уен коралларын үзләштерә. Безнең сез белгән, без белгән кешеләр арасында әлеге уен коралында уйнаган шәхес бар, ул да булса, мин аны алдагы лекцияда әйтеп үткәнем, Рөстәм Абыйвалиев. Ул баян белән генә шикләнмичә төрле курайларында өйрәнеп, кубызларны әйтеп үткән, кубызларда оста башкарган дип, шул исәптән саз-сыбызгыда да ул үз чоры өчен, ул чор өчен бик оста башкарган көйләрне. Ясаучылар, осталар әлбәттә кире кайтучы уен коралы буларак, осталар күп түгел. Әмма дә ләкин алар бар. Мәсәлән, безнең республикабызның Саба районында берничә авылында саздан, кызыл балчыктан шушындый уен кораллары ясаучы осталар бар. Һәм алар үзләренең әлеге үсешкә, әлеге уен коралларын кире кайтаруга үзләренең зур өлешләрен кертәләр. Мин белгән осталар арасында бик данлыклы казах остасы, ул да булса Азамат Бакыя. Азамат абый гомумән Булат Сарбаев шикелле саз-сырнайлар гына түгел, бүтән төрки телдәш халыкларның уен коралларын ясый, халыкка җиткерә һәм үз зур өлешен кертә. Күп мең еллык, әллә ничә йөз еллык тарихы булган музыка уен коралы кире кайтыр дигән ниятдә, әлбәттә аны югалуларның безнең мәдәниятебездә чүп калуның үз сәбәпләре булган. Аларны аерып әйтеп үтәсем килми, әмма дә ләкин уен коралы әкренләп нигезләнеп, аякка басыр дигән уйлар белән яшибез. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.